Хәзер матбугат күзәтүенә тукталырбыз, аның белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм тамашачылар. Июль шилләсендә татар матбугатын нинди проблемалар борчый? Шул турыда кыскача гына күзәтү карагыз. Үткән атнаның иң зур вакыйгасы кырлыктан интеккән районнарда шифалы яңгырларын явып китүе булгандыр мөгаен. 11 елга бер килә торган кырлык дип аңлатырга тырышсалар да, иген басуларының, бәрәңге бакчаларының суга тилмерүен күрү ахыр заман җитүен хәтерләтте. Моңа бит әле һаман сайын ныграк кытыра барган коронавирус зәхмәте дәстәле. Менә шундый чакта Россия президенты Путинның халык алдына чыгып утыруын батырлык дип атарга булыр иде. Миллион ярым сорау белән күмеп ташлаган халыкның иң җитәкчесеннән, энәсеннән алып җибенә кадәр сораштырып, үзенең бар булган канәгатьсезлеген белдереп каласы килде. Ватан Татарстан газетасының сәяси күзәтүчесе Рәшит Фатхрахманов Путинның халык белән 18-нче тур элемтәсен тарихка сайлау алды сөйләшүе дип кирип калачак дигән фикерне әйткән. Шул миллион ярым сорауның 68-нә җавап бирү өчен генә дә президентка 4 сәгатькә якын вакыт кирәк булган. Менә шуннан аңлагыз инде, шундый зур илдәге барлык проблемаларга бер генә кеше хәл итүгә калса, күп гомер кирәк булачак. Газета халкының бәгыренә үткән тагын бер проблема җәйге сусызлык турында аерым язма бастырып чыгарган. Җирле түрәләрнең аерым бер авылны сулы итә алмауларының сәбәбе проблеманы халыкның үзенә сылтауда. Янәсе чамаламыйча су сиптергәннәр. Суның һәр литр өчен түли икән, ни өчен әле авыл кешесе кыяр белән помидорна су сиптермәскә тиеш. Димәк, тормыш системасы эшләми. Бу җәйдә суга тилмереп үләннәр генә түгел, аерым матбугат чараларда тәмам саргайды. Без күзәтеп килгән Шәһри Казан газетасы моңарчы аерым язмалары белән генә саргая башлаган булса, бу җомга санында аның язмалары белән бергә йөзе дә, ягъни тышкы кыяфәте дә сары газеталар кебек булды. Язмыш дигән яңа исеме Шәһри Казан дигәннең кысрыклап диярлек чыгарган да тормыш турында газета дип тәгаенләштергән. Беренче биттәге ал хәбәргә күз салсак, газетаның җомга санын тәмам саргайган икән дигән нәтиҗәгә киләсең. Ахыры хәерле булсын. Эсселәр тагында дәвам итсә, башка матбугат чараларында сары салмасмы дигән шик туа күңелдә. Моңарчы табиблар безгә коронавирус зәхмәте белән генә яшәргә туры киләчәк дип ярып салган булсалар, шушы көннәрдә авыл хуҗалыгы фәннәре докторы алга таба безгә шушы кырлыклар белән дә яшәргә өйрәнергә туры киләчәк дип белдерде. Аллага тапшырдык. Тора-бара ирексезлек һәм иписезлек белән дә яшәргә туры килер дигәнне генә ишетергә язмасын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.